Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Сезнең белән Гөлназ Шәйхи. Бүген бездә кунакта Кострома өлкәсе мөфтие Ришат хәзрәт Сәйдәшев. Хәерле көн, хәзрәт. Хәерле көн, Гөлназ апа. Менә ничек хәлләрегез, ничек яшәп ятасыз сез? Менә безнең яңа гына Милли Шура рәисе Кострома өлкәсендә булып, э, анда татарларыбыз, милләттәшләребез һәм шул төбәктәге татарлар белән очрашты. Менә бүгенге көндә күпме татар бар Кострома өлкәсендә? Кострома өлкәсендә 2000-нән артык татарлар яши. Без инде больше инде мәчеткә тартмак телибез татарларны, шуның өчен инде бөтен мероприятиеләр безнең инде татарский автономияне без мәчеткә привязали и бөтен эшләрне бергә алып барабыз. Анысы бик әйбәт. Сезнең бит әлеге мәчетегез дә мемориаль мәчет дип атала. Нишләп шулай ул? Мемориаль инде ул бит инде аның стройкасы озак барды. Күп фикерләр булды. Сынычта инде килдек, что самый яхшысы икенче дөнья сугышында вафат иткән безнең бабайларыбыз, әбиләребез исеменә бер история булсын дип, тарих булсын дип, шуның өчен мемориальный мәчет дип исем кушылды. Мәчетегез зурмы? Мәчетебез, әлхәмдүлилләһ, зур, өч этажлы мәчетебез бар. Вот, шунда инде 500 дән артык кеше йөри җома намазларына, ланнар укый, 70-кә якын лан килә, суббота, воскресенье дәресләрен алалар. Шулай итеп, наста татар телен укытабыз тоже мәчеттә. Ришат хәзрәт, сез бит инде Омскида туып үскән татар баласы. Әниегез тамырлары белән Чуашстанның Шыгырдан авылыннан. Сез ничек Костромага килеп чыктыгыз? Костромага шулай инде Аллаһ Тәгалә йөретә. Баштан бит инде мин Укып бетергәч, Чувашиядә 2 ел идем, Чебоксарда. Соңрак бер ел Мәскәүдә идем. Мәскәүдән соң инде киттем Читага. Анда 5 ел мөфти булып, андагы бер хезмәтләребезне күрсәтеп, соңра вот безнең Шәйхулислам Равил хәзрәт Гайнудин направлениесе белән Костромага безне күчерделәр. Вот 5 ел анда хезмәттә без. Менә татарлар чаралар оештыралармы, катнашалармы, бармы алар? Менә күренәме күзгә сезнең? Татарлар бар, но активлары бик әз. Шуның өчен инде без э, при мечети татар теле школын ясадык. Шунда татарлар килеп, э, безнең татар теле укыта торган Ариф хазратыбыз, ул минем беренче урынбасарым. Э, аның өчен файдасы бар, ул татар теле бирә, бердә дә вагазлар сөйләп, шулай татарлар мәчеткә йөрергә тотындылар. Җома намазларына, биш намаз вакытын укытырга тотындылар. Шуның да файдасын күрдек. Өлкәннәр дә килә, балалар да килә инде. Балалар да килә, да. Вот безнең Ренат әфәнде бар, вот ул бөтен гаиләсен китереп, бөтен гаиләсе белән татар теле укырга килде. Ха, Карим э, гел дә мәчеткә килә, биш вакыт намазына килә, җома намазларына йөри. Менә шулай әкрен-әкрен тартылалар инде. Тартыла да, элеккеге мәҗлесләргә йөри идек, карыйсың, бер-ике кеше бар, кем намазга йөри, калганнары юк. Хәзер киләсең, наоборот, ике кеше, бер кеше кем йөрми, калганнары бөтенесе йөрергә тотындылар. Без инде основной безнең площадка татарлардан чакырырга ул мәҗлесләр, шул мәҗлесләрдә инде вәгазь сөйләп, шулай чакырып, сөйләп, файдасын шунда да күрәбез. Менә инде без һәрвакытта да дөньяда килү бар, китү бар, шулай бит инде, бала туа, соңгы юлга озатабыз. Менә андый вакытта менә исемнәр кушу балага, соңгы юлга озатканда мөрәҗәгать итәләрме татарлар? Татарлар, әлхәмдулилла, киләләр. Безнең бит инде башка милләтләр мәчеткә китерәләр ланнарын, ан исем кушырга. Татарларныкы шу милли безнең калган гореф-гадәтләр өйгә чакырып, мәҗлесләр ясап, шул калды бездә, әлхәмдулилла, шулай йөрибез, йортларга да йөрибез исем кушырга. Ә менә соңгы юлга озатканда, мәеткә җирләгәндә аерым татар зираты бармы? Бар, бик каты иске зиратыбыз бар. Ул инде һиҗри белән 1151 ел салынган шундый зиратыбыз бар. Шунда вот в основном инде безнең татарлар. Шунда да мемориальный безнең доска бар, памятник бар. Аны вот киләсе елга, бу елга расширять итмәк телибез. Чөнки табыла архивларны күтәрдек. Шу 75 ел бит була ул инде Савашның победасына. Шунга без тоже готовим архивный документлар күтәреп, вот хотим расширить шул досканы без. Менә хөкүмәт тарафыннан сезгә мөнәсәбәт ничек? Татарларга турында сүз бара инде бу очракта. Татарлар бит инде бөтен җирдә татарларны яраталар. Каршы главное килмиләр. Шусы иң мөһимлесе, наверное, дин әһеле булып, шуны күп күрдем, главное каршы килмәсеннәр. Әлбәттә. Булышлары анарка түгел, инде бер чиновник әйткән иде миңа, Ришат Рашидович, самая большая от нас помощь, что мы вам не мешаем. Шуның өчен безгә каршы килмиләр, шусы җиткән. Теләгән эшегезне эшли аласыз инде. Әлхәмдүлилләһ. Менә гает бәйрәмнәре, Корбан гаете, Ураза гаете, менә андый чаралар зурлап үткәреләме өлкә күләмендә? Үткәрелә, әлхәмдулилла. Милләтләрнең дә килүен дә күрәбез. 4 ел элек алсак, гает намазына мәчеткә халык сыя иде. Хәзер бу последний елларда, 2 елда ел последний гает намазына халык сыймый уже мәчеткә, хәтта мәчетебез зур, меңнән артык кеше сыя. Сез мәчеткә сыйдыра алмыйбыз, урамда уже коверлар җәеп, урамда халык укырга тотынды гает намазларын. Ришат хәзрәт, менә бу быелгы ел 2020 ел, ул безнең өчен сынау елы дип әйтергә дә кирәк, чөнки халык санын җанисәп алу да булачак, Алла бирсә, октябрь аенда бер ай дәвамында итәчәк ул. Ничек уйлыйсыз, менә Костромада яшәүче милләттәшләребез үзләрен милләтең кем дип сораган вакытта татар дип яздырачаклармы? Алла бирсә язачаклар. Без инде бит инде мероприятие үтте Костромада. Бик ул безнең өчен зур поддержка булды. Аның файдасы да милләтләр өчен, чөнки Тик Татарстанда яшәгән халык берсәк аңламый аны. Башка өлкәдә яшәгәндә, шундый Татарстан поддержка килгәндә, бик каты шуны хөрмәт итеп, күңелгә бик каты ята ул. Шуның өчен ул мероприятиедә безнең Василь Габделгалиевич сөйләде шуны, килгәндә яздырыгыз, языгыз дип, и думаю, аның файдасы булыр. Алла бирсә. Инде менә әңгәмәбезне төгәлләп, әйтергә, менә халкыбызга, милләттәшләребезгә, татарларыбызга әйтергә теләгән теләкләрегез нинди булыр? Илк буларак тарихыбызны онытмаска. Тарихыбызны өйрәнеп, тарихыбызны белеп, безнең алимларыбызны, безнең шигырь язучыларны белеп, шуның белән горурланып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен барыбызга. Ришат хәзрәт, менә шундый сорау булса, шәхси сорау инде. Менә туган тел, татар теле, ул ана сөте белән салына торган әйбер инде. Менә сез дә Омскида туып үскән кеше, татарча сөйләшәсез. Менә Омскида татарча укыгансыз дип уйламыйм мин сезне. Татарча сөйләшергә кем өйрәтте? Өйдә безнең строго иде. Әти-әни татар телендә сөйләштеләр. Шуның өчен без дә аларга карап, татар телендә генә өйдә сөйләшәбез, әлхәмдүлилләһ. Димәк, татар теле күңелгә әни сөте белән керергә тиеш. Дөрес, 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 хак сүз. Амин, шулай булсын. Һәм безнең һәрбер татарыбыз да үз туган телендә сөйләшсен, аралашсын дигән теләктә, бүгенгә Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Мин Гөлнар Шәйхи сезнең белән саубуллашам.